Казанның нәк үзәге мең еллык мәйданында меңләгән кеше. Ветераннарыбыз, республика җитәкчелеге, Татарстан халкы, хәрбиләр парадны ачарга команда көтә. Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиев бүген күп еллык традиция буенча мәйданга Победа машинасына утырып килделәр. Ветераннарны сәламлиләр, алар яныннан урын алалар. Мәйданга җиңү байрагы Россия, Татарстан әлемнәрен алып чыгалар. Шуннан соң Мәскәүнең Кызыл мәйданы белән элемтә урнаштырыла. Прямое включение Парада Победы с Красной площади. Монда Россия халкын җиңү көне белән Владимир Путин котлый. Махсус хәрби операция шартларында бәйрәм яңа төсмер ала ди ул. Сегодня цивилизация вновь находится на решающем переломном рубеже. Против нашей Родины вновь развязана настоящая война. Но мы дали отпор международному терроризму, защитим и жителей Донбасса, обеспечим свою безопасность. Для нас, для России, нет ни дружественных, враждебных народов ни на Западе, ни на Востоке. Мәскәүдә дә, Казанда да бер үк вакытта минутлык тынлык игълан ителә. Җитмеш 8-нче җиңү язын Татарстанда 14277 ветеран каршылый. Рөстәм Миңнеханов аларга мөрәҗәгать итә һәм бөек буынга хөрмәтен белдерә. Совет халкы җиңү өчен искиткеч зур бәя түләде. Барсының да омтылышы бер иде. Ватанны азат итү һәм дошманны тармар итү. Фронтка киткән 700 мең кешенең яртысыннан артыгы өйләренә әйләнеп кайтмады. Сугыш батырларына мәңгелек дан. Начинается торжественное прохождение войск Казанского гарнизона. Мәйданда тантаналы йөреш башлана. 2000-нән артык кеше, Казан гарнизоны хәрбиләре һәм коткаручылар, курсантлар һәм кадетлар, яшь армиячеләр, десантчылар, чик сакчылары рәт-рәт булып атлый. Парадның иң тәсирле мизгелләре хәрби колонна йөреше. Монда заманча техниканы да, сугыш чорындагыларын да күрергә була. ИС-3, Т-34 танклары, легендар Катюша бүген дә сафта. Ул дәһшәтле елларны, бөек җиңүне алар да хәтерли. Шушы техникага утырып, туган илләрен саклаган ветераннар тантананың иң кадерле кунаклары. Бүген монда сугышта катнашучылар да, тылдагылар да, бала чагы шул чорга туры килүчеләр дә бар. Сугыш біткенні ебірі шәһәрінде де біз Востокқа барадық, Япон сугыш башлағаш. Шунда сугыш біттілер. Андағы шатлық, андағы жылау. Оннан да зор бәйрәм жоқ олым. Біз көргенді қадіргі яшьләр көрмәсен иде олым. Сугыш вакытында инде бик авырлык итенде күрдек. Сугыш балалары хәзер ни чагыштыра торган түгел. Ölüm хәзер дә жылап утыра. Әтиім өліп қалды, екі абыйым өліп қалды соғышта. Жеңі күні неше қатырламасын. Колхозда 200 грамм ағипи берділер. Күмәс пішіп берділер, бұна шул иста қалған. Парад республиканың иң яхшы иҗат коллективлары чыгышы белән дәвам итә. Алар җиңү, туган илне ярату, аның кадере хакында. Безнең өчен бик бәйрәм инде. Ата-бабаларыбыз тормыш өчен безнең өчен көрәшкәннәр. Biz алардан бик горурланабыз. Ветераннарга карап утырасында, кайбер ветеран карт бит инде, әкрен генә йөриләр, күзләреннән яшьләр күренә. Шуңа сокланып, менә бу бабайлар безгә менә шушындый матур дөньяны җиңеп алганнар бит инде. Әби бабайларыбызга бик зур рәхмәт. Шундый матур көннәрдә яшәүебезне. Менә малайыбызны да алып чыгабыз, белеп торсыннар. Спасибо за победу! Казан парады һәр кеше яттан белгән җиңү җыры белән тәмамлана. Аңа кушылып бүген җырлыйлар да, елыйлар да. Илгиз Шәкүров, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы.